Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Ushbu dunyolarni yo'qdan bor qilgan, bizni har doim o'zining eksiz-cheksiz ne'matlari bilan ne'matlantirib turishi Janobi Haq Alloh subhanahu va taolaga eksiz-cheksiz hamd sanalarimiz, shukronalarimiz erishsa yarar edi. Hamda suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ko'ngillarimizning turlaridan doimiy ravishda chiqib turgan salovat sharifalarimiz erishsa yarar edi. Elhamdülillah, hürmetli din kardeşlerim, yana Allah Teala en hayırlı günlerde bulgan Seyyidül Eyyam Cuma günlerinde en hayırlı yerlerde, mescitlerde, beytullahlarda bizge jıyılışırga nasiplardan kıldı. Şimdi qat-qat Allah Teala'ga indi şuşu sebeple şükranələrimiz erişse yarar idi. Hem de indi hürmetli din kardeşlerim, uzgan Cuma'da da biz aytib ketgan idik. Endi bizning yangi yilimiz başlandı. 1444 hijriy hisob bo'yicha hamda Muharram oyi boshlanib ketdi degan edik. Hamda Muharram oyi ul aytdik. Endi Alloh taolo qarshisida ehtiromga loyiq bo'lgan bir ko'rkam oylardan, harom oylardan bo'lib tura turgan 4 oyning biri Muharram oyi. Hamda shu oyda dedik eng xayrli kun bor. Shu oyning eng xayrli kuni ul da bo'lsa G'ashura kuni. Qarshimizda bo'lgan shushu kunimiz hurmatga loyiq bo'lgan bir kun G'ashura kuni. G'ashura degan so'z hurmatli din qardoshlarim, endi ul G'ashura endi 10 deganni anglatadi. Ya'ni ul shushu oyning 10-kuni endi bizning shariatimizda belgili bo'lgan G'ashura kunlaridan deb atalib ketadi. Ammo boshqa oylarda da 10-kun bor. Başka 11 ayının da 10. günleri var. Ama ne için şu aydağına, şu 10. günü ayırım bilgilenip gite. Çünkü indi bu günde bir ko'p güne indi vaqialar bulup gite. Peygamberlerimizin tarixinde, peygamberlerimizin turmuşunda bağlı bo'lgan bir ko'p güne vaqialar var. Hem de bu günün tarixi indi bir ko'pdan başlanıp gite. Umuman alganda, hurmatli din qardaşlarım, qarab ketsak, kishilikning dunyoda endi kishi tarixi qaydan boshlanib keta? Adam alayhissalomning yaratilishidan kishining endi tarixi boshlana. Birinchi kishi bo'lib tura Adam alayhissalom. Ammo naq shulay uq islom tarixining, tavhid tarixining, dinimizning bir Allohga chaqiruv yo'lining da boshi shundan boshlanib ketdi. Birinchi kishi bo'lib tura Adam alayhissalom, birinchi payg'ambar bo'lib ta tura Adam alayhissalom. Shunga ko'ra bu da'va, bu chaqiruv, bu tavhid yo'li ul endi kishining boshidan uq boshlangan buyuk bir yo'l. Hamda shulay etib qarasak, Adam alayhissalomning endi bir rivoyatlarga qarata yaratilishining da kuni G'ashura kunina bog'li deb keltiriladi. Hamda endi Adam alayhissalomning tavbasi qabul etilgan kunda shulay G'ashura kunina bog'li. Endi bayram bo'laroq olimlar aytalar, bu endi Nuh alayhissalomga bog'lanib ketadilar. Nuh alayhissalom endi bu kishilik dunyosining ikkinchi bir atisi bo'lib turadi. Ne uchun? Chunki Adam alayhissalomdan boshlanib ketadi butun kishilarning yo'li. Ammo tufon bo'lgandan so'ng butun bugungi kunga qadar yashagan kishilar Nuh alayhissalomning naslina bog'lidir. Ya'ni uning bolalaridan nasl keladi. Shunga ul Nuh alayhissalom kishilarning dunyosida ikkinchi ota bo'lib sanaladi. Nuh alayhissalomga payg'ambarlik vazifasi beriladi. Hamda Qur'oni Karimda buning sabit oyatlari bor. Va laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Sadaqallohul azim ila oxiril oyah. Alloh taolo ayta Qur'oni Karimda biz de Nuh alayhissalomni qavmina payg'ambar bo'lib jibardik de. Hamda ul ularning orasida 1000 yil 1000 елдан тыш инде 1000 елга башка 50 елы кала, инде пәйгамбәрлек вазифасын үтәде. Ягъни 950 ел дәверендә Нух алейһиссәлам бөек үзенең вазифасын үтәде. Күз алдыгызга китерегез. 950 ел дәверендә Нух алейһиссәлам пәйгамбәрлек вазифасын гына үти. Моңарга кадәр күпме яшәгән Коръәндә китерелми. Шуңа күрә галимнәр арасында да ихтилаф бар, гомумән ничә ел яшәгән. Әмма инде сәбит Коръәндә дәлилләнеп килә торган 950 елда ул инде пәйгамбәрлек вазифасын үтәде. Күз алдыгызга китерегез, 950 ел дәверендә кеше пәйгамбәр Нух алейһиссәлам кешеләрне дәгъват итә, дингә чакыра. Һәр көне дәгъват белән, һәр көн шушы инкарчы, шушы пәйгамбәрне кабул итми торган, пәйгамбәрне инкар итә торган кавемдә 950 ел дәверендә шушы вазифасын үти. Ниләр генә ишетми үзенә карата Нух алейһиссәлам. Ниләр генә күрми Нух алейһиссәлам шушы 950 ел дәверендә. Ташлар белән дә атып үтермәкче булалар, үлде дип калдырып китәләр. Нух алейһиссәлам инде исән булып кала һәм дә пәйгамбәрлеген аңарга карамастан дәвам итә. Вазифасын үти. Акылсыз дип әйттеләр, хәтта ки хатыны белән баласы акылдан шашкан бу дип халык арасында шушы хәбәрне таратып йөрделәр. Шуңа карамастан сабыр итте. Һәм дә бу бөек вазифасын үтәде. Без ул кадәр яшәмибез, хөрмәтле җәмәгать, әмма инде шушы динебездә әзме күпме дә сабырлык, тырышлык күрсәтмибез. Нинди вакыйгалар булды пәйгамбәрләр белән? Нинди сынаулар үтте пәйгамбәрләр? Нух алейһиссәлам да шушылай инкар итсәләр дә, шушылай кусалар да дәвам итте. Һәм дә бер риваяткә кадәр инде иман итүчеләр күп булмый халык арасыннан. Бер риваяткә карый ята инде 16 кеше генә иман итә. Күз алдыгызга китерегез. 950 ел дәверендә һәр көнне Аллаһка иман итегез. Котылырсыз дип, җәннәткә ирешерсез дип, туктаусыз дәгъва кыла пәйгамбәр, аны пәйгамбәр димиләр, аны кабул итмиләр, Нух кына дип атап йөриләр һәм дә аңардан көлеп, аны мыскыл итәләр. Һәм дә Нух алейһиссәламгә әмер килгәннән соң көймәсен төзергә туфан булачак хакында хәбәр килгәннән соң, шушы вакыйганы күргәннән соң халкы тагын күбрәк аңардан мыскыл итә аны. Тагын күбрәк көлә, чөнки ул кызу еллар була, корылык еллары була, хөрмәтле дин кардәшләрем. Шушы корылык заманында яңгыр булырмы дип көләләр. Шушындый яңгыр булырмы дип безне батырачак, бер яңгыр явачакмы дип көләләр. Син акылдан шаштыңмы дип, нигә монда көймә төзеп ятасың, диңгез кырыенда түгел, көймә төзисең дип мыскыл итәләр. Хатыны да мыскыл итә. Бер малае да кабул итмичә мыскыл итә. Әмма Нух алейһиссәлам инде үзенең вазифасын дәвам итә. Көймәне төзеп бетергәннән соң, инде әмер килгәннән соң, чынлап та, хөрмәтле дин кардәшләрем, туфан башлана. Күктән дә су иңә, җирдән дә су чыга башлый. Һәм дә шушы хәлдә инде Нух алейһиссәлам малаена да әйтә, Кинан исемле малае була, инкарчы динне кабул итмәгән малаена әйтә, әйдә, утыр мине белән бергә ди, көймәгә утыр, я бунайя кам мәгъна ди. Я улым ди, утыр безнең белән ди. Котылырсың ди. Я улым. Нәрсә ди? Малае юк ди. Мин ди ана шул тауларга качырмын ди, тауларга менермен ди һәм дә туфаннан котылырмын ди. Тауга сыгына, тау коткарыр ди. Нух алейһиссәламның инде шушында әтилек тойгылары, пәйгамбәрлек тойгыларынан өстен алып, я Раббым ди, ул бит минем әхлемнән ди, ни өчен аны батырасың дип. Аллаһ Тәгаләгә нидәдә була? Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә. Аллаһ Тәгалә шунда ук кисәтеп куя. Ләйсә мин әһлик, ул синең әхлеңнән түгел ди. Ул синең гаиләңнән түгел ди. Ул синең әхлеңнән түгел, аның өчен сорама дип кисәтә Аллаһ Тәгалә. Синең әхелләрең ди, иман итүчеләр ди. Иман йөрәкләрендә ташыганнар синең әхелләреңнән, синең гаиләңнән ди. Ул исә Кан юлы белән синең улың булса да, ул синең әхелеңнән түгел, ди. Иманның кыйммәтлеге, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрнең улы була торып та, аны коткармый, иманы булмау сәбәпле. Тауларга менеп, шушылай итеп котылмакчы була, әмма тауларны да каплап су аны батыра. Көймәгә керүчеләр хайваннар белән, җәнлекләр белән һәм дә шушы иман итүчеләр көймәдә котылалар. Һәм дә туфан инде Нуh алейһиссәлам дога да кылган була. Иң авыр бер догалардан, иң олы бер ләгънәтләрдән кылган Нуh алейһиссәламның догасы тарихта билгеле. Я Раббым, җир йөзендә һич бер кәфирне калдырма дип дога кыла. Авыр дога. Ләгънәт догасы. Әмма чигенә җиткәннән соң шушы доганы кыла. 950 ел дәверендә чакырганнан соң, инкар итүләре сәбәпле, мыскыл итүләре сәбәпле, шушылай инде авыр догасын кылганнан соң Аллаһ Тәгалә догасын кабул итә. Бөтен кәфирне дөньяда юк итә, сөртеп ата. Шушылай итеп көймәләре туфан әзәйгәннән соң, инде көймәдән чыкканнан соң, риваятләрдә китерелә бер казан кебек олы бер савытта ашарга пешерәләр. Һәм дә ашарга пешерәләр. Булган бөтен ризыкларны туплап ашарга пешерәләр. Иңү көннәре дә шушы Гашүрә көннәрендә була. Пешергән ризыклары да шуннан бер риваяткә карата инде 10 төрле ризык салына дип, инде Гашүрә ризыгы дип шушыннан барлыкка килгән дип тә әйтелә. Төркиядә белгән булганнар беләләр шушы ризыкны. Гашүрә дип Гашүрә көнендә алар Гашүрә ризыгын пешерәләр. Инде анда боткадан да булган, җимеш шушылай инде җимешләрдән дә булган шушындый бер ризык пешерелә, татлы ризыклардан боткасы да бар, татлысы да бар. Шушылай итеп ул көнне бәйрәм итеп шушы ризыкны пешерәләр. Инде 10 төрле ризык салынып, шушылай Гашүрә ризыгы дип атала. Шушы шушыннан килгән дип инде бер риваятлар китерелә. Һәм дә шушы көнне бәйрәм итәләр Нуh алейһиссәлам үзенең исән калган кавеме белән бергә. Шушыннан әйтелә галимнәр белән шушы көнгә хөрмәт күрсәтелеп, шушы көнне инде дөньяда кешеләр хөрмәт итәләр. Чынлап та, хөрмәтле дин кардәшләрем, карагыз, күпме авырлык үтте Нуh алейһиссәлам. Нинди генә авырлык күрмәде шушы диндә дәгъват кылыр өчен. Хөрмәтле дин кардәшләрем, без дә шушы диндә тырышлык күрсәтергә тиеш. Йөк авыр, сүз дә юк. Ислам йөген ташу авыр. Ислам динен күтәреп бару җиңел генә түгел. Сабырлык таләп итә бездән, тырышлык таләп итә бездән. Әмма каршылыгы нәрсә? Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы. Каршылыгы нәрсә? Аллаһ белән Аллаһ разый булган затларга ни бүләкли Аллаһ Тәгалә? Җәннәтләрен бүләк итә. Мәңгелек рәхәттә. Һич сусау юк, суыгы юк, кызусы юк, хасталану юк, авырлык күрү юк. Туктаусыз рәхәтлектә мәңгелек тормыш итү бөек Аллаһ Тәгаләнең җәннәтләре көтеп тора сабыр итүчеләрне. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, шушы юлда тырышлык күрсәтик. Гомер үтә дә китә, гомеребез кыска. Шушы дөньяда, бу дөньяны казаныр өчен күпме тырышлык күрсәтәбез, әмма мәңгелек тормышыбыз да бездән сабырлык таләп итә. Мәңгелек дөньябыз да бездән тырышлык таләп итә. Шуңа күрә мәңгелек дөньябыз өчен дә тырышыйк. Бу көндә башка пәйгамбәрләр дә котылалар. Ибраһим алейһиссәламны карасак, Аллаһ Тәгалә уттан коткара. Муса алейһиссәламны Фиргавнның гаскәреннән коткара, диңгезләрне ачып. Иса алейһиссәламның туышы һәм дә күкләргә инде күтәрелүе. Юнус алейһиссәламның балыкның карыныннан инде догасын кабул итеп балык карыныннан чыгулары. Сулейман алейһиссәламның бөек байлыкка ирешүләре. Дауд алейһиссәламның тәүбәләре кабул итүләре. Һәм дә һәм башкасы һәрбер пәйгамбәрләрнең инде шушы көннәргә баглы вакыйгалары бар. Шушындый бөек бер көнебез бар. Аллаһ Тәгаләгә дога кылам, Аллаһ Тәгалә шушы көннәрдә безнең өммәтебезне дә коткарсын. Аллаһ Тәгалә шушы көннәрдә дә Гашура көннәрендә пәйгамбәрләрне коткарган кебек безнең өммәтебезне гафләт йокыларыннан уятсын. Өммәтебез берләшсен. Кемнең нинди авырлыклары бар икән, дәртләре бар икән, я Раббым, шушы җәмәгать арасыннан да Аллаһ Тәгалә шушы көннәрдә котылыш табырга ярдәм итсен. Аллаһ Тәгалә һәммәбезнең нинди хасталыклары бар икән, шушы Гашүрә көннәрендә шушы хасталыклардан арынырга насыйплардан кылсын. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Бөек Раббыбыз Муса алейһиссәламнең каршында диңгезне ачкан Раббыбыз шул ук. Ибраһим алейһиссәламне уттан коткарган Раббыбыз бүген шул ук Раббыбыз. Раббыбыз үзгәрмәде. Без үзгәрдек. Без үзгәрдек, хөрмәтле җәмәгать. Динебездән ераклаштык. Ихлас белән гамәл гыйбадәт кылабызмы, юкмы шушы юлда? Тырышлык куябызмы, сабырлык күрсәтәбезме шушы юлда, юкмы? Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте якындыр, хөрмәтле җәмәгать. Инна рахматаллахи карибун минәл мухсинин, ди Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте мухсиннәргә, изге колларына якындыр. Шуңа күрә өметегезне өзмәгез. Нинди генә авырлык булмасын, өметегезне өзмәгез. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме якындыр. Нинди генә авырлыкка төшмәдек икән, өметне өзми, хөрмәтле дин кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә без үтә алмаслык сынауны һич беребезгә дә бирми. Бер авырлык килде икән, димәк ки, без ул авырлыкны үтә алабыз. Башларыгызны имәгез авырлык килгәчтен. Кулларыгызны төшермәгез, хөрмәтле дин кардәшләрем. Тырышлык күрсәтегез. Сабырлык күрсәтегез. Иртәме, соңмы, Аллаһ Тәгалә авырлыгын бирү белән артыннан чыгышын да шушы авырлыктан бирә. Һич шигегез булмасын моңа, хөрмәтле дин кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә коткарачак. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте якындыр. Башка пәйгамбәрләрне коткарган кебек Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте безгә дә ирешә иншаллаһ. Пәйгамбәрләр бөек, шушы пәйгамбәрләребез шушы бөек вазыйфаларны үтәделәр. Һәрберсен кабул итәбез. Бөтен пәйгамбәрләр безнең өчен тигездер. Ла нуфәррику мин ахадин мин русулих. Без инде һәрберсен кабул итәбез. Араларында аерма кертмибез. Барсы да безнең өчен тигез. Без моның белән аерылып торабыз башка кавемнәрдән. Христианнар үзләренең пәйгамбәрләреннән кабул итеп башка пәйгамбәрләрне кабул итмиләр. Исраилят, яһүдиләр үзләренең Исраил кавеменнән килгән генә пәйгамбәрләрне кабул итәләр. Ни өчен пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмне кабул итмәделәр? Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Исраил кавеменнән түгел иде. Ул Исмаил алейхиссәламның угылларыннан иде. Шуңа күрә алар аны кабул итмәделәр. Без исә барсын да кабул итәбез. Бер риваяткә кадәр 124 мең, икенче риваятка 224 мең риваят. Шушы бөтен пәйгамбәрләрне без кабул итәбез. Барсы да безнең өчен тигез, барсы да бөек затлар. Шуңа күрә без аерылып торабыз. Безнең өммәтебез шуның белән хәерле. Без бердәм булганга күрә, хөрмәтле дин кардәшләр, пәйгамбәрләрне аермаган кебек үз арабызда да аерылып ятмыйк. Син фәлән җәмәгатьтән, син фәлән мәчеттән, син шушы төркемнән, син бу төркемнән дип бер-беребездән аерылып ятмыйк, хөрмәтле дин кардәшләрем. Бу безгә килешми. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең өммәтенә бу килешми. Бәлки арабызда әйе бер төркем сораулар бардыр, кайда без бер безнең арабызда ихтилаф булган сораулар бардыр. Әмма шушы сорауларны сөйләгәндә дә үз арабызда сүз тартышканда бер-беребезне мыскыл итер өчен түгел, бер-беребезне түбәнсетер өчен бу сүзләр белән тартышмыйк. Хакыйкатьне табыр өчен тартышыйк. Бәлки синең каршыңдагы булган затның дәлилләре сиңа карата көчлерәктер. Бәлки ул яхшырак беләдер ул мәсьәләне сиңа карый. Сүз тартышканда хакыйкатьне эзләр өчен тартышыйк һәм дә бердәм булыйк. Аерылышмыйк шушы, безне аерылырга аерга теләүчеләр бик күп. Безнең бердәмлекне юкка чыгаручы теләүчеләр бик күп. Әмма хөрмәтле дин кардәшләрем, аерылмыйк. Һәрберебез әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух дип әйттек. Һәрберебез иман китердек бер Раббыбызга. Һәрберебез кабул иттек бер пәйгамбәребезне Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмне. Шушы бер тәүхид кәлимәсе арасында берләштек икән, Аллаһ Тәгалә безне берләштерде икән, бер-беребезне аермыйк. Төркемнәргә бүленмик, бердәм булыйк, хөрмәтле дин кардәшләр. Шушы Гашүрә көннәрендә дә Раббым Аллаһ берләштерсен безне. Арабызда булган фетнәләрне юкка чыгарсын. Бердәм булып, бер кавым булып яшәргә Аллаһ Тәгалә безгә насыйплардан кылсын. Һәм дә бу Гашүрә көнендә әлбәттә әйтеп китәсе сүзләребездән инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең чакырган безгә әйтеп калдырган сүзләреннән ул да булса ураза тотуларыбыз. Гашура көнендә тотылган ураза Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, узган бер елның гөнаһларына кәфәрәт булып тора. Ягъни бер ел дәверендә кылган гөнаһларны гафу итә Аллаһ Тәгалә. Нинди бөек бер шатлык безнең өчен. Аллаһ Тәгалә туктаусыз мөмкинчелеген биреп тора безгә котылырга гөнаһлардан. Бу форсаттан кулланып калыйк. Һәм дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямгә яһүдиләр Мәдинәгә күчкәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям инде яһүдиләр ураза тотканнарын күрә һәм дә сорый алардан, ни өчен бу көнгә хөрмәт күрсәтеп ураза тотасыз? Чөнки бу көнне, диләр, Муса алейхиссәлам котылды Фирауның гаскәреннән кавымы белән, шуңа күрә без бу көнне хөрмәтлибез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә, без Муса алейхиссәламгә сезгә карата лаеклырак, ди, һәм дә без дә бу көнне хөрмәтләп ураза тотабыз, дип, һәм дә яһүдиләрдән аерылып торыр өчен Пәйгамбәребез чакыра. Нәрсәгә? Бер көн алдан кушып, яки бер көн ахырдан кушып. Ягъни Мөхәррәм аеның 9-ы 10-сын яки 10-сын 11-ен ураза тотып кушып тотабыз. Гомумән тарихта карасак, әүвәлдән бу Ашура уразасы мусульманнарга фарыз иде. Рамадан аеның уразасы иңгәннән соң фарызлыгы, бу фарызлык Гашурадан калка китә һәм дә инде сөннәт булып кала. Әмма олы сөннәтләрдән. Элеккеге кавымнарда тоталар иде. Без дә бу көнне зурлап тотыйк, хөрмәтле җәмәгать. Безнең даталарга карасак, бу исә Мөхәррәм көненең 10-сы 8 августка туры килә. Бу дүшәмбе көн була. Тотып ике кушып тотабыз, яки инде шушы воскресенье, понедельник, якшәмбесен инде һәм дә дүшәмбесен тотабыз, яки инде понедельник, вторник итеп тотабыз ике көнен. Әмма инде хәзрәт буларак сезгә җиңел әйтер өчен бер календарьны ачып карадым да, сезгә җиңеллекне әйтәм. Якшәмбе һәм дүшәмбе көт тотыгыз. Ни өчен? Чөнки дүшәмбе көннән инде безнең төн барлыкка килә. Анда намазның сикерү вакыты күрәчәксез. Ястү намазы сикерәчәк бер сәгатькә. Инде үзенең вакытына, хакыйкый вакытына кайта. Чөнки без моңарга кадәр хисап буенча укый идек. Чөнки төн җитми иде. Ястү намазының вакыты керми иде. Без хисап буенча укый идек. Шушы 8 августтан безнең Казанда инде барлыкка килә төн, шуңа күрә анда сикерә, һәм дә вторник көнне карасак, инде анда сәхәр тәмам да сикерә, 00:18-дә була. Моңарга кадәр инде якшәмбесе, дүшәмбесе ике тулырга тулганда инде сәхәр тәмам була. Шуңа күрә якшәмбесен, дүшәмбесен тотсагыз җиңелрәк булачак. Чөнки әле икегә кадәр рәхәтләнеп ашап утыра аласыз. Яки инде йоклап алып торып, инде тагын ашап калырга, өлгерергә вакытыгыз бар. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, инде бу намаз сикерү вакытында аңлатып киттем, ни өчен сикерә. Инде сорауларыгыз ел саен сорау туа, ел саен бу мәсьәлә барлыкка килә. Шуңа күрә инде вакытыгызны карап килегез, дүшәмбе көнне ястү намазы сәгать 10-га сикерә. Шушы ике көнне тотарга Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм чакыра, һәм дә инде моның фазыйләтләре хакында инде хәдисләр күп. Инде әйтеп киткәнемчә, бер көн, бер ел гафу ителә. Башка бер риваятны генә әйтеп китәм. Шушы көндә инде зурлык, шушы көнне хөрмәт сәбәпле Аллаһ Тәгалә 60 ел төн буе гыйбадәт үткән һәм дә көн буе ураза тоткан 60 еллык савапка ирешәсең, ди. Мең, шулай ук мең шаһитнең савабына ирешәсең. Һәм дә ураза тотучылар өчен Аллаһ Тәгалә инде җиде күкнең фәрештәләрнең алган савапка ирешәсез дип шушындый шатлыклы хәбәрләр бар шушы көннәрдә ураза тотканга. Шуңа күрә акыллы булыйк, хөрмәтле җәмәгать, уянык булыйк, шушы көнебезне бушына уздырмыйк. Инде елда андый көннәр күп түгел, шушы көннәрдә уразаларыбызны тотып калырга калыйк. Һәм дә инде бу көннең, хөрмәтле җәмәгать, фазыйләтләре хакында һәм дә кыйммәтләре хакында төрле риваятлар бар. Һәм дә бер риваяттан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям көннәрнең бер көнендә бер боланның капканга эләгүен күрә. Һәм дә килә кырыена, кырыена аучысы да килә, тоткан шушы боланны, һәм дә шунда шушы болан сөйләшә башлый. Бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның бер могҗизаларыннан була. Болан эндәшә, я Расулуллаһ, ди, рөхсәт итегез миңа, ди, җибәрегез мине, ди. Мин, ди, балаларымны ашатып киләм, ди. һәм дә кире кайтам, ди. Рөхсәт бирегез миңа, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде җибәрә бу боланны, һәм дә ахшам вакыты узганнан соң шушы болан кире әйләнеп кайта. Әйләнеп кайтканнан соң аучысы сорый кызыксынып, ни өчен шушылай соңа калдың, ди. Ни өчен ахшамнан соң гына кайттың, ди. Шунда шушы болан нәрсә ди? Я Расулуллаһ, ди. Бүген, ди, Гашура көннәреннән, ди. Һәм дә бөтен җәнлек дөньясы, ди, шушы көнне ураза тота, ди. Без дә балаларыбызны шушы көнне ураза тоттырабыз, ди. Һәм дә балаларым ураза тотканнан соң инде аларга ифтар кылдырыйм дип, аларны имезим дип, шуның өчен рөхсәт алдым, ди. Һәм дә ахшамнан соң, шуның өчен ахшамнан соң гына әйләнеп кайттым, ди. Шушы вакыйганы күргәннән соң шушы аучы мөшрикләрдән була. Һәм дә нәрсә ди? Я Расулуллаһ, ди. Мин сиңа шушы боланны бүләк итәм, ди, аны азат итәм, ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы боланны азат итә җибәрә. Һәм дә бу вакыйганы әлбәттә күргәннән соң шушы мөшрик пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә борылып, Я Расулуллаһ, ди. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух дип иман китерә. Иман итә, хөрмәтле дин кардәшләр. Чынлап та шушы көндә хәтта ки хайваннар да ураза тота дип китерелә. Һәм дә бөекләр моны тикшергәннәр, әүлия Аллаһтан булган бер зат һәр көнне кырмыскаларын ашата була. Ашура көнне ашатып карый, кырмыскалары ул көнне ризыкны капмыйлар. Чынлап та, хөрмәтле җәмәгать, бөек көннәрдән. Хайванат дөньясы да зурлый икән шушы көннәрне, без алардан түбән булмыйк. Түбән дәрәҗәдә булмыйк, без дә шушы көннәрне зурлыйк. Хәтта ки элеккегеләр балаларын да шушы көннәрне ашатмаганнар, ураза тоттырганнар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм балаларына да ураза тоттырган шушы көнне. Китерелә риваятләрдә үзенең селәгәен авызларына тидерә торган булган балаларның инде аның бәрәкәтле селәгәеннән ашыйсылары килмәгән һәм дә ураза тотканнар шушы көннәрдә. Хөрмәтле җәмәгать, әйе, без инде әз генә үзгәргән кешеләр, теге мин сезне әйтмим, бу балаларыгызны бу көннәрне ач тотыгыз дип, яңалыкларга тагын чыгармын аннары. Ирек мәчетенең хәзрәте балаларны ач тотыгыз дип әйтүчеләр булыр аннары. Инде балаларыгыз тота ала икән, тоттырыгыз. Әлбәттә, инде теге ач калдырырга димим. Без селәгәй тидерсәк, балаларыбыз шунда ук җылый башларлар, ашарга сорый башларлар безнең селәгәйләребездән. Пәйгамбәрләр башка затлар иде. Ул чорлар башка чорлар иде. Элеккеге заманда, хөрмәтле җәмәгать, хәтта ки Кәгъбәтулланың өстеннән кошлар очмый иде. Тирә-юнебез бозылып бетте, хөрмәтле җәмәгать. Шуңа күрә инде ул элеккеге чорлар, бөек галимнәребезнең чорларында әз генә башкача иде. Әмма без дә инде балаларыбыз тота ала икән, яшьләре олырак икән, өйрәтик бәләкәйдән шушы көннәрдә ураза тотарга, шушы көннәргә хөрмәт күрсәтергә. Һәм дә инде, хөрмәтле дин кардәшләрем, ахырдан тагын бер рухландыра торган бер вакыйгалардан, тарихта булган хакыйкый бер китапта килә торган бер тарихлардан сөйләп китәсем килә. Басра җирлегендә бер кеше була, ел саен Гашура көненә хөрмәт итеп, тирә-юньдәге бөтен мусульманнарны туплый. Күршеләрен туплый, мусульман әһелләрен туплап, өендә олы бәйрәм үткәрә. Инде ифтарларын үткәрәләр. Төн буе да Гашура көннәрендә ураза тотыр алдыннан, инде төн бит алдан килә, шуңа күрә ураза тотыр алдыннан Коръән укып чыгалар, төн буе шушы хатымнарын чыгалар. Һәм дә бер күршесе була, күршесенең кызы йөрми торган, туымыштан аяклары йөрми торган бер бала була. Аларны да кунакка чакыралар, алар да шушы көндә бәйрәм итәләр бергә. Һәм дә инде кич җиткәч, шушы зат инде кызын өйгә алып китә йоклатыр өчен. Чыгып барганда да кызы сорый, я әтием, ди, бу нинди көн, ди, ни өчен шушылай күршебез бәйрәм итә ел саен, ди. Әтисе җавап итеп кайтара, я кызым, ди, бу Гашура көннәре, ди. Бу мусульманнарда билгеле булган бер олы көннәрдә, гомумән кеше дөньясында олы көннәрдә. Өйгә кайталар, әти-әниләр йокларга ята, кызы йокларга ятмакчы була, әмма йоклап китә алмый. Һәм дә күршеләрнең Коръән укыганнарын тыңлап тора, төн буе күршеләрнең Коръән укыганнарын тыңлый. Һәм дә хатым беткәннән соң, Коръәнне укып бетергәннән соң күршеләре хатым догасы кылынганнан соң бу кыз да кулларын күтәреп, Я Раббым, шушы Гашура көненең хөрмәтенә, шушы күршедә хатым кылынган хөрмәтенә, шушы мусульманнарның җыелышының хөрмәтенә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хөрмәтенә, гомумән мусульманнарның хөрмәтенә, шушы бөек көн хөрмәтенә мине шушы хасталыктан, авырлыктан коткар дип, я Раббым, аякларым йөри башласын иде дип дога кыла. Догасын кылып бетермәс, шушы кыз аякларына баса. Һәм дә иртәгәсе көнне әтисе шушы хәлне күреп, "Я кызым, ни булды?" ди. "Ничек бу хәлгә ирештең?" ди. "Я әтием, ди, шушы көннең хөрмәтенә дога кылдым, ди Раббыма." Хөрмәтле мусульманнар, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киңдер. Инналлаһа аля кулли шәйин кадир. Аллаһ Тәгаләнең көче бөтен әйбергә җитә. Нинди авырлыкка гына төшсәгез дә, кулларыгызны төшермәгез, дин кардәшләрем. Нинди хәлдә генә булсагыз да, өметегезне кисмәгез, дин кардәшләрем. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киңдер. Инна рахматаллахи карибун минал мухсинин.